Минара кылым, хайырлы кишләр. Нурания апа, хәерле көн. Ни хәлләрдә? Нурания апа, гел кәйф булмаган чактарак шалтыратасыз. Менә йөрим әле Питер якларындайым. Әнә минем артымда бик матур күперләр, ләкин аларга карап нишләптер бер дә кәйф күтәренке түгел әле. Менә сиңа качан гына шалтыраттым әлеме? Әле килтеге көнне бик әйбәт настроенда йөргәнең. Нигә хәзер настроениң юксың синең? Нәрсә булды тагын? Белмим, Нурания апа, теге вакытта җырлавын җырладыгыз. Кәйф күтәрелде, тагын күтәрелер микәнсең? Хәзерлим. Нәрсә турында җырладык микән? Менә карагыз. Минем янымда бик матур чәчәкләр бар. Әйдәгез, Умырзая турында. Умырзая менә. Умырзая чыга, язы җиткәч. Башны даже алыштырып та тормадым. Мин беләсең нәрсә эшлим? Мин, Алла бирсә, туйга барырга җыенам иртәгә. Менә шуңа шушындый кыяфәттә. Нурания апа, монда әле ромашкага охшаган бер чәчәк бар. Әйдәгез, ромашка турында җырлап җибәрегез әле. Ромашкалар турында минем иҗатташ дустым Нәфисә Сабирҗанова бар безнең. Ромашкалар сөю чәчәге ул, мәхәббәтне шулай аңлата. Так, әйдәгез булсын сирень. Шалла сиреннәре, аның саф җилләре, күңелләрне һәр чак уята. Кызым, туктап тор әле. Яра кызым, мин әле абыең белән сөйләшәм. Анда Санкт-Петербургтагы абыең белән сөйләшәм. Катлаулырак бирим әле. Әйдәгез, бәрәңге чәчәге турында. Бармы анда җыр? Катлаулы сорау. Ну, минем аңарга без яшь вакытта, бу пакет төшә баштан, конечно. Алсаң мәзәк, алмасаң яра шушы килеш булсын әйдә. Менә бәрәңге чәчәге дә үз илемдә ямле миңа, бәрәңге чәчәге дә. Нурания апа, кая юкка чыктыгыз ул? Минара кылым, чәчне җуып чыктым. Атубая әңгәмә өзелде, пакет вакыты җитте, чәчне юарга. Соңга калсаң ату чәчсез дә калырга мөмкин. Шулай бит. Шулай булгач дәвам итеп. Нурания апа, әйдәгез тагын. Ландыш. Ландыш Хусайновага бер уңайдан сәлам юлыйк әле. Ландышлар турында, конечно, беләм. Май аенда бүләк иттең, ак чәчәкле ландышлар. Син минем көткән өметем, кушылсыннар язмышлар. Яра настроенияларың күтәрелеп киткәндер. Нурания апа, кәйфләр күтәрелеп киттем. Су буйларында йөргәндә ландышларны җырлап, ландышларны синең бар бит әле дустың ландышларны уйлап, рәхәтләнеп йөр инде хәзер. Менә мин хәтта бик матур күпергә башка төрле кәйф белән карый алам. Бик зур рәхмәт сезгә, Нурания апа. Кайчан шалтыратсаң да мин сиңа җырмы, нәрсә булса да әзерләп табып куярмын.